Мәскәүнең Люблино районында урнашкан менә шушы 4 катлы мәктәптә белем бирү һәм тәрбия эшләре татар милли компоненты нигезендә оештырылган. Ул 1997 елда ачыла, ә 2006 елдан Советлар Союзы герое Муса Җәлил исемен йөртә. Мәктәп ишек алдында герой шагыйрьгә һәйкәл куелган. Бүген мәктәпнең юбилейына җыелган кунаклар иң элек Муса Җәлилне искә алды. Татарстан дәүләт советы рәисе, республиканың Россиядәге вәкаләтле вәкиле, шагыйрьнең кызы Чулпан Җәлилова, мөгаллимнәр, укучылар, ата-аналар һәйкәлгә чәчәк салды. Бу Мәскәүдәге бердән-бер татар мәктәбе. Монда бүген 581 укучы белем ала. 5нче сыйныфка кадәр балалар татар телен укыту программасының мәҗбүри өлешендә атнага 2 сәгать укый. Калган сыйныфларда факультатив буларак, дәрестән соң чараларда үзләштерә. Укучылары татар теле буенча халыкара олимпиадаларда җиңеп бара. Татар телендә безнең түгәрәкләр эшли, татар биюләре, татар җырлары өйрәнәләр укучылар, һәм шулай ук татар халкының милли бәйрәмнәрен һәр вакыт үткәреп торабыз. Сөмбелә бәйрәме, Казымәсе, җәй көне Сабан туй, барысы да балалар катнашлыгында үтә. Туган тел, матур телне өйрәнәсез. Әткәм-әткәмнең теле ди. 5нче сыйныфларның татар теле дәресе барышын бүген Фәрит Мөхәммәтшин дә килеп күрде. Мәктәптә 35 милләт вәкиле укый. Алар татарча да өйрәнә һәм моны бүген кунакларга да күрсәттеләр. Минем сайрар җирем урман иде. Анда һәр төрле кызык тулган иде. Мин бу җирдә нинди шатлык күрсәтим. Анда 3 баш кызчыгым калды ятим. Мәктәптә 3 тарихи музей, Балкыш эстрада вокал түгәрәге, Шаян бию түгәрәге, Әкият театр студиясе эшли, милли йолалар, гореф-гадәтләрне, традицияләрне укучылар шулар аша өйрәнә. 2014 елда монда КФУның Каюм Насыйри институтының мәгариф үзәге ачылган. Әтәниләр балаларын татар телен өйрәнсен өчен, милли гореф-гадәтләрне искә төшерсен өчен аларны башка районнардан да китерәләр. Россиянең мөфтиләр шурасы рәисе урынбасары Рушан Хәзрәт Аббасов 3 баласын шушы мәктәпкә биргән. Бу мәктәпкә келер өчен хәтта үзебезнең квартираны алыштырдык, бу районда алдык. Үзебезнең туган телебезне онытмаска, үзебезнең татар әдәбиятны онытмас өчен. Мәктәпнең 25 еллык юбилей тантанасына ветеран укытучылар, милләттәшләребез, Россия геройлары, җәмәгать эшлеклеләре җыелды. Укытучыларны Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Ул мәктәп коллективына президент Рөстәм Миңнехановның рәхмәт хатын тапшырды һәм мөгаллимнәргә Татарстанның дәүләт бүләкләрен бирде. Аларга җитәкчелек, укытучылар, өстәмә белем бирүче мөгаллимнәр, оештыручылар, китапханәчеләр лаек булды. Ил башкаласында яшәп, туган теленә яшь буынга җиткерүдә аларның фидакар хезмәте ярдәм итә ди ул. Бик теләп, Казаннан килеп җиттек. Нигә дигәндә, бу мәктәпкә аерым игътибар, аерым ихтирам. Беләбез, монда бик әзер булган укытучылар, җанын тәнен биреп, балаларыбызны урыс телендә яхшыга өйрәтеп, татар телендә, туган телен, әти-әнисенең телен өйрәтеп, шулай итеп, Мәскәүдә яшәүче милләттәшләребезне ярдәм итеп, менә шулай итеп, олы тормыш юлына мәктәптән озаталар. Мәктәп җитәкчелеге үз чиратында уку әсбаплары белән тәэмин итүдә, мәктәпне җиһазлауда Татарстан ярдәмен ассызыклый. Татарстан безгә һәр елны ярдәм итә. Ул уку китапларын һәр вакыт китереп торалар. Беренче такталар, интерактив такталар Татарстаннан килделәр безгә. Ел саен безнең иң яхшы укучылар Татарстанның лагерьләренә барып ял итәләр. Без инде тырышабыз, нәрсә булса да ярдәм итәргә, китаплар белән, монда бүтән әйберләр белән, шакырып бүтән әйбер безнең татар дөньясының ачуы белән татар балалар татарча күбрәк безне белсеннәр, телне сакласыннар, шуңа күрә без инде вәкиллек булсак та шуңлай әйберләрне бирергә тырышабыз. Балаларның сөйләм телен камилләштерү өчен монда төбәк-ара конференцияләр үткәрелеп тора. Бөтен кунаклар катнашында Россиядә яшәүче халыкларның туган телләрен саклау турында түгәрәк өстәл узды. Тел өйрәнүдәге иң үтемле алымнар белән уртаклаштылар. Мәскәүдән Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа гасыр каналы.